Нишелер булган алдың син? Бишле. В каком предмету? Мөхәммәтдиновларның 3 баласы да күп телдә белем бирүче Адымнар мәктәбендә укый. Әни кеше татарча белми диярлек. Гаиләдә русча аралашалар. Туган телне өйрәнсеннәр дип 3 баланы да шушында биргәннәр. Старший говорит, средняя тоже сөйләшә башлады. А младшая пока. Әле кечкенәсенә авыррак, әмма тырышабыз, бергәләп өйрәнәбез. Бу мәктәптә әти-әниләр өчен курслар да бар. Менә шунда йөрисем килә әле. На татарском языке у нас сейчас окружающий мир. Татарча безгә 2нче сыйныфта табигать белеме дәресе керә. Авыр, аңлавы кыенрак. Татар теле һәм инглиз теле дәресләре җиңелрәк бирелә. Тырышабыз, үзебез дә бала белән бергә өйрәнәбез. Укучылар кебек үк әти-әниләрнең дә парта артына утыруыннан 2 якта ата. Саф татарча сөйләшүче гаилә тәрбияләнә булып чыга. Мәктәптә укыганны өйдә аралашып ныгытсаң, мөхитне анда да булдырсаң, нәтиҗәсе икеләтә. Әмма һәр гаиләдә моңа җитди карамый. Бездә укучы балаларның 85%-тан артыгы өйдә әти-әниләр белән татарча сөйләшә. Калган проценты инде аның кыенлыклар әти-әниләрнең балалар белән өйдә татарча сөйләшмәве. Әгәр менә барлык әти-әниләр дә балалар белән өйдә татарча сөйләшсәләр, бик яхшы булыр иде. Сөйләшсә, белемнәрен китап укып ныгытса дип тәстиләр. Туган телдә генә түгел, башка телләрдә дә матур әдәбият укучылар азая. Телнең байлыгы да, әлбәттә, ул әсәрләр аша безгә килә. Матур сүзләр, матур метафоралар, матур сөйләм теле шунда формалаша. Дөрес, иң башта телне әдәби әсәрләр укый алырлык итеп өйрәтү максаты тора. Адымнарга укырга туган телне белүчеләр дә, моның белән мактана алмаучылар да килә. Шуннан чыгып полилингваль, билингваль система буенча өйрәтәләр. Моннан тыш мәктәп белән гаилә арасындагы хезмәттәшлекне җайга салу, дәрестән тыш чараларны көчәйтү турында сүз бара. Дәүләт советында узган очрашуда шул мәсьәләләрне күтәрделәр. Берничә елдан бу проектның уңышы турында нәрсәдән чыгып сөйләрбез? Бәяләү күрсәткечләре бармы? У нас дети, которые изучают, например, татарский язык, как... Бала татар телен, дәүләт теле, туган тел яки чит тел буларак өйрәнәме? Шуннан чыгып, уку дәвамында тел белү дәрәҗәсе катгый рәвештә тикшерелеп тора. Бәяләү системасы бар. Адымнар әлегә Казан белән Алабугада 2 мәктәп буларак эшли. 2024 елга Әлмәт, Ярчаллы, Түбән Камада барлыкка киләчәк. Әмма бүген проблема тирәнрәк. Башка мәктәпләрдә туган телне укыту дәрәҗәсе ни хәлдә? Бу полилингваль мәктәпләр, ул комплекс безнең республика балаларының бик аз өлешен генә үз эченә ала. Безнең 98% балаларыбыз башка мәктәпләрдә белем ала. Татар теле укытучысы да, мәктәп җитәкчелеге дә, мәгариф идарәсе җитәкчеләре дә татар теленең укытылу эчтәлегенә һәм нәтиҗәлегенә җавап тотмыйлар беркем алдында да. Һәм икенче яктан аларга бу бик отышлы, чөнки әти-әниләрнең күбесендә рухи ихтыяҗ юк татар теленә, шуңа күрә алар да аны кирәк санамый. Без моның өчен бик борчылабыз. Моңа дәреслек кенә җитеп бетмәй, моңа дәреслекне язсаң да, нинди генә бүген дәреслек язсаң да, әгәр дә аны җиткерә алучы булмаса, әгәр дә аңа ихтыяҗ булмаса, ата-ананың үз аңа булмаса, алар ятачаклар ул дәреслекләре дә һәм башкалары. Бүген республикада татар телен укытучы мөгаллимнәр 5000-нән 3500-га калды. Укытуның дәресләре кимү сәбәпле укытучыларның иң булдыкларын сайлап алу мөмкинлеге булган иде. Шулай булуга карамастан татар телен укытуга мөнәсәбәт уңай якка үзгәрмәде. Әлегә бу уңайдан иң көчле педагогларны туплаган мәктәп булып шул ук Адымнар кала. Мондагы коллектив төрле мәктәпләрдән җыелган балаларның туган телдә белем дәрәҗәсе төрле булуын күрә. Әлбәттә, кайбер бала тулаймы алганда әзер түгел. Шуңа күрә укытучы дәресне алып барган вакытта 2 телгә дә ничектер дә булса 2 телендә куллана. Әмма ләкин гомумән алганда без инде аларны татар теленнән дә нәшә класстан тыш чараларда катнаштырып, аларны гомумән алганда татарча укытырлык балалар дәрәҗәсенә чыгарга омтылабыз. Бу очракта директор сөйләм мөхитен булдыру турында әйтә. Уңда да, сулда да татарча сөйләшсәләр, бала сүзләрне исендә калдырырга, шул телдә җавап бирергә өйрәнәчәк. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.